Исәнмесез? Матбуғат ничек яши? Милли газета журналларына уқыбызмы һәм анда нәрсә табабыз? Олар нинди сифат белән чыга? Бүген дә шул турыда сөйләрбез. Юаннар көзгесе дигән сәхифә ул менә шундый юанрак атналык газеталарга күбрәк игътибар бирү һәм аларда нәрсә языла. Татмедия дигән министрлык бар, ул агентлык. Матбуғат министрлыгы урынына калган оешма инде ул. Шуның еллык коллегиясендә нәрсәләр әйтелде дигәндә, төп хәбәр мәзәк кенә булды инде. Кеше хәбәрне түгел, хәбәр кешене эзли дигән баш астында бу турыда язган «Ватаным Татарстан». Ягъни хәзер хәбәр бик күп. Интернетта, телевидение, радиода, газетта, журналда, аларның саны да күп. Һәм менә шул хәбәрләр барып җитәме дигәндә, хәзер кеше эзләми, кеше хәзер туйган хәбәрдән яки йөренә, яки карарга кирәк, яки аны карар өчен укыр өчен милли телне белергә кирәк, яки интеллект кирәк. Хәзер бит тыңларга да мөмкин китапларны. Хәзер Илдар Сәгадәтшин дигән 45 аудиокитап бар. Сез укымагыз, сез кабызып куегыз юлда. Кызыклы татар китапларын һәм тыңлап барыгыз. Яхшы диктор тавышы белән укылган. 97 татар халык әкияте балаларыгызга кабызып бирегез табып, интернетка куялган алар. Татарстан китап нәшриятының сәхифәсенә куелган һәм гомумән әкиятләр 22 сәгать агайны. Бар бит. Ягъни хәбәр җитәрлек, мондый продукт җитәрлек. Шәһри Казан. Андагы язма журналистларга халык ышанычын кайтарырга кирәк дип атала. Каян чыккан бу халык ышанычын? Югалганмыни? Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Әсхәт Сафаров булай дигән: Төп-төгәл мәгълүмәт бирүгә караганда, сенсация артыннан куу мөһимрәк була башлады. Бөтен дөнья буенча тикшерүләрдән күренгәнчә, матбугат чараларына ышаныч кими. Сораштыруда катнашучыларның яртысы дөрес мәгълүматны табу авырлаша дип белдергән. Татарстанда мондый күренешләрдән читтә калмый ди Әсхәт Әхмәт улы. Шуңа да сезне аудиторияның ышанын кайтарырга чакырам. Менә әлбәттә кайбер интернет басмалары баш исемгә чыгардылар. Медиага, журналистларга ышаныч беткән диләр. Чөнки дәүләт эшлеге сәйткән моны шундый зур җыелышта әйткән. Журналистларга ышаныч беткән. Бик сәер бит бу, чөнки хәтта иң авыр вакытта да хакимияткә ышаныч булмаганда да намуслы журналистларга, намуслы басмаларга ышаныч бар иде. Ә хәзер кая булган ул? Бәхәсле мәсьәлә. Кайбер кинәяшчеләр әлбәттә әйтә, ул гәзитләрдә кем турында языла һәм кемнәр сөйли ул каналларда. Сез беләсез. Бигрәк тә дәүләт газеталарында кем турында сөйләнгәнен, кемнәр чыгыш ясаганын, шулай булгач ышанычның кемгә карата кимегәнен, бигрәк тә федераль каналларда, башкаларында да. Шуңа күрә бәхәсләшергә мөмкин. Без инде бәхәсләшеп тормыйк. Ягъни җитәкчеләрнең газет битендә телевизор экраныннан төшмичә сөйләгән вакытта аларга ышаныч кими дигән фаразда килеп чыгарга мөмкин. Ләкин моны мин әйтәсем килми. Хакыйкатьне язган журналистка, хакыйкатьне күрсәткән телевидениегә яки газеткә ышаныч кимүенә ышанып бетеп булмый. Ләкин милләт турында сөйләгәндә без әлбәттә алай ышаныштан чыгара алмыйбыз. Әгәр дә укымыйлар икән, яки язылмыйлар икән, димәк сәбәпләр күптер. Газет журнал килми бит. Аны почта атнага бер генә җиткерә диләр. Яки аның шушы таратуга киткән акчасы безнең әбүнәсидән кергән акчаның 60-70% тәшкил итә. Ә ул юнәп таратмый да. Шуңа күрә ни язылсын ул? Һәм әлбәттә, гади кеше, интеллигент, ул укытучымы, китапханачымы, үз өенә 3 газет алдырса, аңа 2-3 мең түләргә кирәк. Ярты ел сайын, элек 1 елга була иде. Ә хәзер ул үз-үзен мәхрүм итеп язылмый. Мин беләм, менә мин газетләр алдырам, өйгә килеп алалар. Эштән алган кайбер журнал газетләрендә укып туйгач бирә әле диләр. Сусаган кешеләр бар. Шулай мискенләнеп йөргән кешеләр бар. Ниә үзең алдырмыйсың дигәчтен кыйммәтрәк диләр кай вакытта. Кай вакытта вакыт җитми, ягъни бу проблема бар. Һәм бу турыда Шәһри Казан газетасында дәвам итеп яза, һәм биредә әле Мәскәүдән килгән министр урынбасары, әлбәттә элемтә министр урынбасары Алексей Волин мактаган Татарстанны. Россиядә 2566 милли матбугат чарасы бар дигән. Шуларның 22%, ягъни 574 данә татарларныкы икән, Татарстанда икән. Җитәкчеләрне генә мактыйбыз дисәгез дә, шул ук соңгы вакытта милли стратегия турында
аркылы фикер айткан. Фаузия Байрамованың мақаласы, шығышы Татар конгресінің сахифасында шықты. Мәдени жұмғада шықты. Шахри Қазанда аның шығышы турында шулай оқ мақала бар. Яғни фикерлер түрлі. Қорықмайбыз, һәм әлі рұқсат ителә, әлі біз дәулет сәясәте белән 100%-ға туры килмәгән әйберләрендә чыгарып әйткәннән соң, каршы яктагы аргументларында көтеп, үзебез аны әйтеп, җиктер рөхсәт ителә, ягъни шәһәрләр өчен чыккан татар газеты бар, хөкүмәтнеке бар. Әйдә карыйк, мөстәкыйль газет, Ркаил Зайдулла, Тукай бүләге лауреаты, талантлы шагыйр, шундый әйбер язган бит. Татар түрәләре Гояз Исхакыйны зурларга курка дигән шундый гыйбара. Ә мин хәтерлим, Исхакыйның Зиндан китабы чыккач, аның презентациясына Казан милли мәдәни үзәгендә үтәргән кишәгә керү кыен булды. Халык талашып ишектә басылды һәм бер кызның бармагы сынган иде. Ә хәзер китаплар тузанланып ята. Милләт кирәкмиме? Китаплар начармамы? Исхакый начармы? Яки Исхакый тыйылган, ул тыйылмаган. Хәзер инде зур кешеләр барып аңа һәйкәлендә яңартырга, музейендә яңартырга турында сүз баралар. Мәдәни җомганың бу санында журналистлар берлегенең съезды турында әйтелә, анда матбугат турында кызыклы фикерләр бар. Шул исәптән бар «Молодежь Татарстана» газетасы ябылган. Татарстан яшьләре мөстәкыйль икмәк эзләп йөри. Ә Татарстанда яшьләр 800 мең. 150 мең студент, ә кая яшьләр матбугаты? Балалар матбугаты бар, яшьләр матбугаты юк. Татар халкы ишуда нугайлар, карабәк, нугай милләте бар, нугай халкы бар, һәм нугай ордасы бар. Нинди шәп кеше иде Илдус Амирхан, философ һәм галим. Аның турында Гөлфия Насибуллинның язмасы. Менә милләтнең әлеге стратегиясын булдырганда без аннан киңәшер идек. Ул күптән түгел вафат булды. Татар стратегиясының шоукымы әллә соңгы өмитме? Хуҗа Бәйрәмова чыгышы. Әгәр дә сез сорасагыз, татар матбугатында укырай бер юк дип. Мин әйтим, миңа килеп таяк белән бәрегез дип әйтмим. Килегез. Актарык, сез актардыгызмы? Менә Идел журналы. Аның чыга башлауына 30 ел тулган. Менә карагыз бу гыйнвар санының беренче битендә миңа яхшы булган беренче санның ташлыгы Иделдән шундый бер матур кыз күренеп тора. Һәм анда без бастык Хәсән Туфан шигырьләрен. Нинди шигырьләр һәм ни өчен Хәсән Туфан искә төшерегез, яки эзләп карагыз аны. Шушы санда чыккан актуальлыкны, мәсьәләләрне Радик Сабиров үзе Путин янына барып кайткан тәэсирләрен яза ул пресс-конференциядан булса да. Фәнгә дә яшьләр кирәк. Без анда әлбәттә яшьләр турында яза торган. Валерия Пороховның Коръән турында, ислам дине турында, районнар һәм тапкырлар клубының элек ничек эшләгәне турында яшәргә кызык бит, шаруны яраталар. Идел журналының тарихы турында бар монда. 25-24 елларда хоккей турында бар. Бүгенге яшьләргә тагы ни кирәк? Әлбәттә һәркем шигырь укымыйдыр, ләкин менә Луиза Янсуарның «Туманнардан алма исе килә» дигән шигырьләр сәлкеме начармы? Талантлы шагыйре икән бу Луиза Янсуар. Мин булай ук дип уйламаган идем. Зөләйха Камалова рэп белән шөгыльләнүче егет турында яза. Кызык инде бу. Рэпны яратасызмы, яратмыйсызмы? Анда яшьләр бик ярата икән. Рәхим итсеннәр, яратмаганнары әйтсеннәр, нинди яраталар, бәлки алар Илһам Шакировны гына тыңлыйлардыр. Алар бар бит, иренмәсеннәр. Татар кызы бәйгесендә җиңгән Удмуртия татар кызы Диләрә турында да язма бар. Карарга да мөмкин. Әлбәттә бу дөрес журнал. Барысы да бар. Әлбәттә мин үзем барыбер яшьлек дураклыгы чыгып бетмәгән. Әзрәк кенә максимализм, дураклык һәм хулиганлык яшьләргә кирәк булыр иде дип уйлыйм мин. Ничек икән ул хәзерге интеллектуаль хулиганнар бар микән? Улары мин күрмәдем. Ләкин Радик Сабиров бу журнал әле дөрес юлдан бара. Ә кем белә анлай хулиганлык күрсәткән басмада булса, улар эшләр иде манды. Редакторы ул калыр идеме юкмы? Без ул вакытта эшләгәндә без күбрәк үзебезгә рөхсәт итә идек. Менә шундый хәл, менә Идел журналы быел 30-ын тутырган бу журналга зур игътибар белән карыйк. Саклыймы бу безнең традицияларны һәм яшьләргә кирәкме? Кирәкмәсә нигә яшьләребезне укыта алмыйбыз? Яшьләр гаеплеме? Журнал гаеплеме? Матбугат гаеплеме? Халык үзе сарыкланамы? Сорау ачык. Иң ахырда русча Иделгә дә күз игътибар итәм. Анда бер генә мәкаләгә мин салам. Анда «Миром правит фейк» дип атала.
Ирина Ермакова рус тілінде жазған татар қызы түгіл бұл. Аңа үстеп тағы Айсұлу Хафизова журналының бас мұхаррирі жаза шул ұқ темаға. Ағайыны, бұл журналда жазғандар қазір жүнлей бір жоқ сәнғатта, мәдениетте гүл фейк дегендер. Фейк проник всюду. Его перестали стесняться, он везде, от политики до еды. Имитация правит миром. Фейковые новости, достижения, искусство, правосудие, спорт, творчество, культурные ценности, древние шедевры и так далее. Наверное, определенная часть общества это устраивает, или ей все равно. Огайны. Фейк ул ялган, яки имитация, яки шунды булдыралмаганны булдырган итеп күрсәтү, кылану деген сүз. Бүтүн жерде де фейк ди. Огайны. Без инде үзебезнең тормышта да, матбугатта да, эшебездә дә фейк агына әйләнеп калсак, бөтенләй ношар була бит. Шуңа күрә бу турыда киләчәктә дә матбугатка карап тагы сөйләшик әле. Сез ризамы фейк тормышында яшәргә?